Хайырлы сәгатьтә Сәлам каналында Ишимбай телевидениеһы сәламләй. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студияла Киния Әхмәдиев. Урындагы башлангыстарды яклау программаһы республикабызда 2014 елдан гамәлгә ашырыла килә. Был программа безнең районда ла хуплап каршы алынып, 6нчы ел инде уңышлы эшләй. Районыбызның күп кенә авыл биләмәләре программага мөрәҗәгать итеп, үз проектларын тормышка ашырды. Быга тиклем проектта катнашкан биләмәләрдә юлдар юнәтелде, ремонтланды, авылдар эсәр-һау менән тәэмин ителде, балаларга спорт һәм уен майдансыклары төзелде, урамдар яктыртылды, техника алынды. Ошо программа буенча быелда авылдарда йыелыштар башланды. Иң тәүгеһе Харгай авылында үтте. Хәнә Мәксүтова теманы дәвам итә. Безнең ижади төркем барып төшкәндә вакыттың бик иртә булуына карамастан, авыл халкы бик дәррәү йыелышка барырга сыккайны. Халык эргәһенә килеп, әңгәмәләшергә өлгердек. Яшьләрнең күп булуы күңелгә рәхәтлек бирде. Харгай авылында туып-үстем, Өфе дәүләт авиацион техник университетында укып сыгып, әлеге вакытта Макар урта мәктәбендә белем бирәм, укытучы булып эшләйм, математика, информатика бу. Әлеге вакытта мин авылда яшәп ятам, авыл тормышы миңа бик охшай, чөнки монда саф һава, рәхәт, яландар, таулар, миңа авыл тормышы бик охшай. Мин там был авылда төпләнергә теләйм. Авылда рәхәтләнеп яшәр өчен шартлар бар. Урамга асфальт түшәлеп, берәй вакыт газ да керһә, ди Илһам. Ата-әсәй нигеден һутмай, йорт алып, ошында төпләнеп калган, я булмаһа, алыс тарафтардан кайтып, үз язмышларын, туган авылдары менән белгән кешеләрдән күп булуы һөендерә. Ә бит бунан 10-15 ел элек кенә Харгай авылы бөтеп барган авылдар исемлегендә ине. Әлеге үзгәрешләргә карап исен китерлек. Авылга ян кергән, яңа йортлар калкып сыккан. Яй көн авылда яшәгән кеше һаны 100дән артык. Харгайдарның иң яше 4-тен тултырһа, иң олыһына 90 яшь икән. Авылдың уртаһында торган иман йорты, авыл күрке, мәсеттең ишеге тәүлек әйләнәһенә асык. Авылда машиналар күбәйде. Ана шуңа күрә асфальт булһа, бик һәйбәт булыр инде безнең авылыбызга. Әлхәмдулилlah. Biz шундай матур авылда яшәйбез. Матур авылыбыз, күркәм авылыбыз. Килгән кешеләр безнең авылды мактап китәләр. Әлхәмдулилlah. Инде менә таулар, урмандар, елгаларыбыз бар. Менә шулар инде безгә хулыш бирә. Харгай халкы авылдаштары Фәрур Вәлитовка тәрән рәхмәтле. Шулай булмай ни, яңа төзелгән һәр йортта уның күңел йылыһы, кул көсе һалынган. Үземнең эшкуарлык нидән алып барам, эшен атлар, өйләр төзүләр менән үзебезнең бригадалар бар, эшләп йөрибез, матур иттереп. Хәзер планнарда күп, безнең авылда үстерер өчен яшьләрне күбрәк алыктырырга килә. Монда авылда безнең бөтә возможностьлар да бар. Авылда яшәр өчен природабыз матур. Елга тиһәң елгабыз бар, Тадаһулы, Рәүдәк. Урман тиһәң урманы бар, тау тиһәң тауы бар, савындыклар җитәрлек. Ат үсетсәң дә була, кошсулык менән заниматься итә була. Исәкәй авылының клубында үткән йыелышта Харгай халкы үзенең бердәмлеге менән аерылып торды. Алдан укулар программаларга катнашып, ниндәй мәсьәләне хәл итү турында бер фикергә килеп куйган. Авыл урамына асфальт кирәк диләр улар. Без менә калынан кайтабыз да, яй көне, көз көне балаларыбыз тышка сыгабыз. Юк торып тор, ана машина килә, тудан бысрак диде. Ана шул безнең балаларыбыз матур итеп, рәхәтләнеп, безнең детский городок бар. Шунда рәхәтләнеп, туданга батмаенсы, уйнаһыннар дип, шуннан тырышабыз, дөресме? Авыл советы, район хакимияте вәкилләре халыкты конкурс талаплары һәм монда катнашу өчен кирәкле адымнар белән индекләп таныштырды. Урындагы башлангычларда хуплау программаһы сектәрендә республика катнаһыннан 1 миллион һумга, район катнаһыннан 15%ка тиклем финанслау каралган. Шулай ук урындагы халыктың 5%-тан 15%ка тиклем күләмдә финанслауда катнашуы төп талаптардан бере. Халык башлангысы менән алып барылгас, инициатив төркемдә булдырылды.
Халыктан акса йыуда уларның иңенә һалынды. Һәргайдардың үзләренең бердәмлеге менән был эштә уңышлы башкарып сыгударына, конкурста финалга үтүләренә шик юк. Уларның һәр берсе туган авылын ярата, атай-латайдарының васыятына тогры. Ә был иң мөһиме. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Авария хәлендә булу сәбәпле Ишембай калаһының балалар поликлиникаһы Пролетар урамында урынлашкан халык арасында күз авырулары дәваханаһы дип билдәләнгән бинага күсте. Поликлиниканы тикшергән ООО СТК проект оешмаһы белгечләре объектты тикшергәндән һуң шундай карарга килде. Балалар поликлиникаһының төзелеш конструкциялары подвал менән беренче каттың арасындагы көпләү плиталарында 7 дефекттар барлыгы асыкланган. Шул аркала бина кешеләр һаулыгы һәм гомере өчен куркыныч тудыра. 2013 елда бында ремонт яһалган, ләкин ул сакта капиталь ремонт үткәрелмәгән, ә буяу-һалау эшләренә генә кайтып калган. Полы первого этажа просели и дали трещины по всему периметру здания. То есть обрушение данного здания может произойти при дальнейшей нагрузке эксплуатации в любой момент. Чтобы у нас никто из детей, родителей не пострадал, здание приказом Министерства здравоохранения решено выселить. Значит, в настоящее время оказание медицинской помощи детям этой поликлиники ведется по адресу Пролетарская, 28, здание глазного отделения. Мы там все разместились, более-менее тесновато, плотненько, но работать можно. Мәсьәлә әлбиттә тиз арала хәл итүне талап итә, дип белдерәләр район хакимиятендә. Башкортстан Һаулык һаклау министрлыгы махсус оешма белгечләре катнашлыгында комиссия гына барлык вариантларны ла ентекле тикшереп, ниндәйдер уртак карарга килергә тиеш. Тап комиссияның һөҗүмтәләренә таянып кына поликлиника бинаһының язмышы хәл ителәсәк. Шулай ук һорауды өйрәнү өчен районда җәмәгать комиссиясы төзелгән. Уны Галина Зайцева итәкләй. Комиссия составына район хакимияте вәкилләре, депутаттар, җәмәгать эшмәкәрләре ингән. Ишембай районы мәктәпләренә яңа автобустар тапшырылды. Былтыр 4 мәктәп автобуслы булгайны, быел бәхет 5 мәктәпкә елмайды. Ә дөйем алганда район мәктәпләрен барлыгы 25 автобус хезмәтләндерә. Кулгына авыл советы район үзәгеннән иң алыс урынлашкан төбәк. Бында табигатьтә кырысырак, юл шартлары ла катмарлырак. Шуны исәпкә алып, Кулгына мәктәбенә югары үтемле транспорт бирелде. Катмарлы һава шартларында эшләү өчен кулайлаштырылган Газель автобусы Ялтыран, Кәбәс, Яңа Һәйет авылы укучыларын Кулгына мәктәбенә ташыясак. Мәктәп автобусы программаһына ярашлы район мәктәпләренең автопаркы елда яңыртылып тора. Алдагы елдала тагы бернисә белем усагы автобуслы булыр дип өмет итәләр Ишембайдар. Безнең районыбызда 25 мәктәп автобусы көн һайын йөреп балаларны мәктәпкә yetkерә. Шул автобуслар ел һайын безнең яңыртылып тора. Былтыр ул 2 автобус, быелгы елда ул 5 автобус. Шундый мәктәпләргә, Кулгына мәктәбенә, Ишәй мәктәбенә, Салих мәктәбенә, Үрге Эткөл мәктәбенә һәм 12 мәктәпкә тапшырылачак. Безнең көн һайын 498 бала мәктәпләргә yetkерелә, йөртелә. Статистика буенча янгын яһәтеннән хәвефле көзге-кышкы осур башлану белән янгындар һәм уларда һәлак булучылар саны арта. Ут туканып китүнең төп сәбәпләре мейес һәм электр йылыту приборларын файдаланганда янгын хәвефсезлеге кагыйдәләрен үтәмәү. Янгындың сәбәпләре төрле, ә бында берәү генә гаепле. Янгын хәвефсезлеге кагыйдәләрен үтәмәгән кеше. Тиешле кагыйдәләрне үтәмәүдә гаеплеләр янгындардың ниндәй эземтәләргә килтерүенә бәйле рәвештә закон тәртибендә җаваплылыкка тарттырыла. Һуңынан үкенмәс өчен янгынды искәртү еңелрәк. Кала һәм районның 42-нче янгын һүндерү чәсе хезмәткәрләре янгын сыгу осрактарын искәртү максатында рейд үткәрде. Тикшерүнең максаты йорт хуҗаларының уяулыгын арттыру, хәвефсезлек талаптары һәм кагыйдәләре хакында аңлату. Күп бәләләрнең сәбәпләре электр корамалдарындагы линияларга кыска ялганыш дип билдәләй янгынга каршы көрәш идаралыгы хезмәткәрләре. Эш барышында рейдта катнашучы вәкилләр халыкка искәртү кагыздары таратты. Хәвефсезлек буенча инструктаж үткәрде. Сотрудниками 42-й пожарно-спасательной части и Салаватским межрайонным отделом надзорной деятельности проводится профилактическое мероприятие «Жилище-2020». В рамках данного мероприятия в период предстоящих праздников рейды проводятся в усиленном режиме. В ходе рейдов основной целью является убедить граждан соблюдать требования пожарной безопасности,
указать на имеющиеся недостатки. Основными причинами возникновения пожара является неосторожность при обращении с огнем, в том числе и курение, неправильная установка и эксплуатация электрооборудования, а также эксплуатация отопительных приборов и печей. Ишимбай районындағы балалар һәм үҫмерҙәр өсөн социаль приют бүлексәһендә әлеге ваҡытта 13 бала тәрбиәләнә. Яңы йыл алдынан ҡала биләмәһе советы депутаттары уларға тәмле күстәнәстәр килтерҙе, бүләктәр тапшырҙы. Учреждение хеҙмәткәрҙәре әйтеүенсә, граждандарҙың ауыр тормош хәлендә ҡалған балаларға битараф булмауы айырыуса ошо яңы йыл байрамдарында һиҙелә. Шул приютҡа килеүҙең маҡсаты шул балаларны саҡ ҡына ярҙам итеү, йөҙҙәрендә шатлыҡны күреү. Бұл балалар белсенләр, яҡлаусы кешеләре бар тип, саҡ ҡына менә шул бүләкләрне алып, яңы йыл менән ҡотлап киттек, һаулыҡ теләп, шул балаларны күреп киттек инде. Ишимбай районының Байгужа ауылы эргәһенән ағып ятҡан Тәйрүк йылғаһы яҙ һайын ярҙарынан ташып сыға ла эргәһендәге йорттарҙы баҫа. Тәбиғәттең ҡырыҫ ҡарашынан арыған ауыл халҡы киләһе йылда тынысланыр тигән ҡарашта ауыл советы хакимиәте. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Ауылда яҙ иткәс, тағы бер проблема киткенләшә. Ул да булһа ташҡын мәсьәләһе. Хәйер, ул кеше факторына түгел, тәбиғәт күренештәренә бәйле. Байгужа ауылын икегә бүлеп ағып ятҡан бәләкәй генә Тәйрүк йылғаһы яҙ етеү менән ярҙарынан ташып сығып, эргә-тирәләге йорттарҙы баҫа. Төнгө сәғәттәрҙә ҡапал һыу баҫыу һөҙөмтәһендә мал-тыуар зыянлай, тормош көнкүреш йыһаздары, йорт ҡаралтылар әрәм була. Бөгөнгө көндә беҙҙең Тәйрүк йылғаһын киңәйтеү эштәре алып барыла. Ул эште беҙҙең алып бара нефтегаз сервис дигән ойошма. Был ойошмаға йөкмәтелгән аның бик ҡатмарлы эштәр. Ул Тәйрүктең уртаһынан алып 2 яҡ ярына тиклем 7 метр ярым, дөйөм әйткәндә 15 метр килеп сыға инде. Тәйрүктең ситтәрен киңәйтеп, аңа дамбы һуғабыҙ инде, яҙын Тәйрүк йылғаһы ныҡ ҡотороп таша. Ул йәйен, ҡышын бәләкәй генә булһа ла йылдың килеүенә ҡарап. Ауылдың Совет, Күл, мәктәп урамдары яҙ һайын тиерлек һыу аҫтында ҡала. Быға тиклем ауыл халҡы йыл һайын үҙ көсө менән яҙғы ташҡын менән көрәшкән. Әлеге ваҡытта йылғаны киңәйтеү эштәре тулы көс менән бара. Был күләмле эште республиканың экология министрлығы финанслай. Ауыл биләмәһе башлығы Салауат Йосопов әйтеүенсә, эштәрҙе атҡарып сығыу өсөн 12 миллион һум аҡса бүленгән. Ишимбай нефтегаз сервис ойошмаһы менән 3 йылға тиклем килешеү төҙөлгән. Ойошманың төп эше йылғаны тулыһынса таҙартыу, яр буйҙарын нығытыу. Тәйрүк йылғаһының оҙонлоғо 3200 метр. Ул күрше Кинйәбулат ауылына тиклем һуҙылған. Әлеге ваҡытта эштәр йылдан бара. Тәбиғәттең үҙ ҡанундары, ғәҙәттән тыш хәлдәр булыуы ла ихтимал. Ташҡындың да ниндәй булырын дөрөҫ кенә күҙаллауы ҡыйын. Тәбиғәт бит ул. Һуңынан терһәкте тешләп маташҡансы, алдан ең һыҙғанып хәүефһеҙлек сараларын хәстәрләп ҡалыу отошлораҡтыр. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бекҡужин, Ишимбай хәбәрҙәре. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ. Изготовим или выполним ремонт шлангов и рукавов высокого давления для любых видов отечественной и импортной спецтехники. На современном оборудовании в кратчайшие сроки мы изготовим или отремонтируем РВД для автомоек высокого давления, любой строительной, сельскохозяйственной техники, промышленного и производственного гидравлического оборудования. Выполним ремонт шлангов, гидроусилителей и автокондиционеров. В наличии более 300 видов фитингов и присоединений различных типов. Шланги и рукава любой длины, морозостойкие шланги. Заключаем договоры с организациями на долгосрочное техническое обслуживание. Адрес: город Салават, улица Первомайская, 75А. Телефон: 8 917 464 74.